Yandan soң не, Қозан? 40 толды. Шапмағыз әлі. Әлі қайғымны ортақлашып, әлі шатлығымны бөлішіп шында аптыраған. Вообще күтмәгәне, мен гастролларда йөргәндә келіп жеткәндігі. Менә біләсіз ме, сразу бөтен әйбер үзгәрде. Менә дөньяга караш үзгәрде. Мен әллә нәрсә шунда иртән торгач тотынам. Ярар мәйтәм, Ходаем, сәламәтлектән аерма Раббым, сәламәт булыйк, сәламәт булыйк. Әбиләр кебек. Яннан соң теге малайга карап әйтә торган җөмләләрдә ышкына башлады сирәк кенә. Без яшь чакта мондый түгел идек. Минем метрда 85 буйлы бәләкәй генә улым бар. Ягылып көлә белсәгез шул сүздән. Әле ул менә булай итеп мине эзләргә тотына. Каясың син ди, кая? Нәрсә шәп йөрисең син? Матар, яни картайма әле дип. Үзем әйтәм, үзем уйлыйм, мен әйтәм. Бу тиздән өйләнәм дияр инде. Аннан мен әйтәм, мине әби ясап куйырлар инде. Алла берсә. Бу мен әйтәм, минем оныкларны итәгенә утыртып, яшьлеге турында, балачагы турында нәрсә сөйләр икән бу бала? Бигрәк әллә ничек үсәләр име? Әйтер инде мен әйтәм, балалар. Беләсезме, берсендә бик куркыныч бер хәл булды. Көне буе интернетны сүндереп куйдылар. Моннан да куркыныч әйбер була алмый бит инде. Рәхмәт инде, Ходаем, мен әйтәм, мине теге заманнарда тудырып калдырганың өчен. Минем балачагым булды, минем яшьлегем булды. Агачлардан бетеп төшеп, суларда агып, китеп, кадалып, шәбиләп, бетеп, урлап, тотылып. Ужас. Кайчакта малайны утыртам да, акыл өйрәтәм, улым, былай итмә, былай ярамый, менә былай дип өйрәтәм дәйме, искә төшә дә кып-кызыл булып чыгам. Ходаем, мен әйтәм, бу минем яшь чакта нәрсә эшләп йөргәнне белмәсә генә ярар берәр качан. Аллам сакласын. Без бик күңелле яшәдек. Мин мәсәлән, менә күршедә безнең Саҗида апайның кыярының шәшкә куйганын да көтеп тормый идек. Без аны веш урлап чыга идек таптап. Ул ел сайын утырта, без ел сайын урлый идек. Урлыйгызмы соң? Кишер, кыяр, алма, җиләк. Беләм инде мин урлаганыгызны, былай гына сорыйм. Чөнки безнең заманда гел шуның белән бара иде тормыш. Урлый идек. Без дә урлый идек, бездән дә урлыйлар иде. Миңа бер 16 яшьләр тирәсе булгандыр, мине снегурочка ясап йөртәләр бит инде. Лениногорский районында. Хәзер генә аңлыйм. Мен әйтәм, бу теге иң талантлы, иң шибәр кыз булганга күрә түгел бит инде, Казан. Иң тилесе булганга күрә йөрткәннәр бит инде. Чөнки бушка тагын кем шигырь сөйләп йөрәйме 30 градус салкында, кыш бабайга ярып. Бастырып куйдылар, бәләкәй генә сәхнә ясаганнар. Хәзер елка миңа әйттеләр, син шигырыңны сөйли башлау белән елканы кабызып җибәрәбез дә матур була дип. Сөйли башладым, елканы кабыздылар. Белсәгез, менә мондый аулы гөлле зур-зур лампочкалар белән бизәп куйганнар елканы. Әле ул заманда андый әйбер юк иде. Әллә 5 тапкыр сөйләдем теге беренче куплетны тотлыга, нервыма ярамады теге лампочкалар. Как так, мен әйтәм? Ничек инде имеш безнең авылда елка бизәргә серпантин да юк. Монда шәһәрләр тегеләргә крутойларга лампочкалар элеп куйганнар имеш. Давай, мен әйтәм, карагыз, карап калыгыз. Бүген үк урлап кайтып китәм, мен әйтәм, веш лампочкаларыгызны. Урладым. Шул ук төнне барып, 2 милиционер җегетне бастырып куйганнар сакларга, мин бит инде тиле түгел, мин 2 подружканы алып бардым да 16 яшьлек теге җегетләр белән жохым-похым китердем дә, кадр киттеләр, алар шунда озатып. Елка калды миңа. Колым җиткән тиентән веш лампочкаларны сүтеп алып, монда капюшонга, свитер эшләренә тутырып, авылга ап кайтып, елканы бизәп, мәш килеп, дискотекалар ясап, икенче көнне киттем, матур күлмәгемне киеп, снегурочка, мен бит тәртипле снегурочка. Киттем, шигырымны сөйләп басып торам, милиция килде. Бәдретдинова бер генә төн булса да утырып та чыккан кеше әле ул, беләсегез килсә. Мен ада үзем генә түгел инде, мен теге 2 подружка белән. Өчебезне дә ап киттеләр. Буханкага утыртып, ап киттеләр балай. Утыртып куйдылар, 5 исерек мужик утыра, безне өчебезне утыртып куйдылар каршыларына. Көләбез, яшьлек инде җүләрлек әйме. Кызлар, мен әйтәм, это же так круто, безне төрмәгә утырттылар бит. Вообще бер нинди кызык әйбер юк ул авылда, белсәгез, һаман теге үзебез эзләп йөрибез бит инде. Кызлар, әйтәм, кайтып сөйлибез, хәзер без төрмәдә утырабыз бит, кызлар. Таңга хәтлек көлдек, теге исерекләр дә айнып бетте, 8 күлдек.
Хәзер иртән кірділер милиционерлар менен допрос алалар бит инде монда тиге во сколько нәрсә брал не брал. Уф, мен айтам, брал инде, брал. Потому что алды білмейм. Урлыйты білем мен, алды білмейм. Брал мен айтам. Ну давай верни дей. Бәтеш мен айтам, давай едем мен. Куасың буханкаң, мен 30 километр жеу кайта алмайм бит инде мен. Оп кайт. Яни де борчыладыр. Хәзер киттек, теге подружкаларны утырттык та кайтып киттек. И Казан. Кайттык та. Лампочкалар юк. Бізден де урлаганнар мен түрмәдә утырганда. Менә кызык сезгә. Җавапны мен бирәм. Где дей мен әйтәм нету. Белмим бит, менә белсәгез, әле бу һаман теге урысча сораулар бирә. Баштан нормаль гына сөйләшеп утырдык, аннары бер мәлне куркыта башлады әкрен генә. Бу әйтәм зурга китте бит бу. Хәзер искә төште дә, без әти белән бит инде этлеккә икәү бергә йөри идек. Ике айтка әни ертеп җибәрә иде инде. Ике айтканда әти урам башында матайны туктата иде дә миңа аңлата иде. Кызый, әгәр дә анаң килде китте сораулар бирә башласа, күзеңне менә булай ясада не понимаю дип әйтәме кызым? Вообще не понимаю дип. Анаң бит инде ул синең бәреп үтерми бит инде. Не понимаю дип әйтәме дип. Нормальный гына милиция белән сөйләшеп утырган җирдән мәйтәм не понимаю. Как не понимаешь ты? Мәйтәм вообще не понимаю. Мин не понимаю. Ага. Без бөтен шәһәр җегетләре белән сугышып жата идек. Авыллар белән җыелып белсәгез. Ике җегетне генә тыеп булмады, минем гомерлеккә үкенеч булып калды күңел төрендә, потому что артык крутойлар икесе дә. Кайттылар малай авылга, кәҗә матайы белән, тузан туздырып, чабалар, урысча сөйләшәләр. Әбиләр белән дә исәнләшмәйләр, разве шулай ярый? Күңел дигән әйбер бар бит монда. Кирдем, Гөлчәчәк безнең күршедә яши инде ул Гөлчәчәк. Менә була бит әле бит Казан. Менә ничек аңлат? Менә нык тәртипле кешеләр була бит әле дөнья йөзендә. Менә нык ул әбисе белән үскән. Менә шундый бисмилла, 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 бисмилла. Менә шундый кешеләр була бит әле. Шундый бу. Ул ишә р хәрефен әйтә белми иде. Ул хәзер дә әйтә белми. Ишә ул 5 бала тапты, теге р хәрефе бердә мишат итмәде. Икәүгә дә чыкмады. Но басын киләсе елга сөйлим, бу аптырага. Мен вообще күбәй берне аңламыйм бу дөньяда. Хәзер Гөлчәчәк кирде. Дә записка язабыз теге крутой җегетләргә. Әтинең пилорамына чыктык, теге химический карандаш белән. Мы дидем. Мы ждем вас. Дидем дә, и такрыкның урысчасын белмибез. Крутойлар. Гөлчәчәк курка килгән бала куллары калтырый тегенең кызай. Может кигәкмиде гади. Как инде кигәкми мин әйтәм. Кигәк безнең авыл бит ул. Әйдәм әйтәм, була не була язабыз. Мы дидем. Мы ждем вас в Тукуруке дип яздым да куйдым все. И килделәр. Без Гөлчәчәк белән тоже тиристә үскән гөмбә түгел бит, без бит 16 яшь. Апайның теннарын урлап бизәндек мала, яшелле зәңгәрле монда. Әнинең теге тушын урлап, ул теге заваркага шикәрне бутап мондый чолкаларны утыртып куйдык. Шулай әйтәйгезме, кызлар? Бигрәк ямьсез дә булгандаймы? Веранда навесы кебек. Әле ул җил чыкса артка кайрый, дискотекага төшкәндә. Былай та, малачок. Ярты башны йолкып бетереп кем кушкан индеме? Кыскасы чолкаларны утырттык, барып утырдык Тукурукка. Монда бүрәнә өстендә утыралар теге ике җегет. Монда башлана кычыртканны уртасында утырабыз без Гөлчәчәк белән. Гөлчәчәк инде бисмилла. Мен иштән бөтен урысча сүзләрне кабатлыйм, әйтәм, титәм хәзер чыгам да и виш әйтеп бетерәм иштәгесен. Титтем. Чыкты малай җил бер мәлне. Теге Сәгит абыйның тыкрыктагы комын безнең өскә күтәреп торып бәрде. Ул Гөлчәчәкнең күзенә ком кергәндә теге тилесе күзен ышкыган. Әнинең тушы. Борылып карасам, Гөлчәчәк утыра панда кебек ике күзе баба коп кара белсәгез. Авызга ком тулды, шолклар артка менеп китте, кычырткан шага, кашына чыгып бастык теге җегетләр каршына. Курица диделәр дә кайтып киттеләр.
Менә шул көнне мин үземә сүз бирдем. Дамы мин әйтәм сезнең шәһәр җегетләрегезне. Яшәсен үзебезнең авыл җегетләре ичмасам дип. Минем иманым камил, бүген залда утыра торган 99% тамашачының мондый хатирәләре күңел түрендә бик күп булырга тиеш. Шуның өчен яздырып алдык та без бу җырны быел. Эй, балачак!